Biz Yavutur şəhərindən Tümən ülkəsindəki milli mədəniyyət üzərindən. Anda bizden Tatar отделыбыз var. Şol отделдан biz indi 25 yıl içinde Qozan'a gelip жетtik. Bizning sandугачыбызның исеме Народный ансамбль татарской песни «Сандугач» деп атала. Мен руководительләре Надежда Ивановна Мальцева безнеке, ул безнең аккомпаниаторыбыз. Ул безнең белән 94 елдан. Без инде 90 елдан. Былтыр үзебезнең 25 еллыгыбызны үткәрдек. Һәр вакыт менә Бөтен татар конгрессы башкарма комитеты бинасында дөньяның төрле почмакларында сибелеп яшәүче милләттәшләребез килеп торалар, очрашулар үткәрәбез һәм бүгенге көндә дә Төмән өлкәсеннән күренекле ансамбль Сандугачлар ансамбле, чыннан да ул Төмән өлкәсе буенча гына түгел, Казанда да аларны беләләр, исемнәре бар. Һәр даим үзләре дә гастрольләрдә җыр-моңнарын таратып халкыбыз өчен хезмәт итәләр. Һәм бүген дә без шушы Бөтен дөнья татар конгрессы тарафыннан Сандугач ансамбле өчен Казанга булган, Татарстанга булган сәяхәтләре, менә кичә алар көне буена Казан буенча сәяхәт кылдылар, безнең тарихи урыннарны, биналарны, һәйкәлләрне карадылар. Инде менә бүген Бөтен татар конгрессы башкарма комитеты бинасында очрашу, без аларны безнең айрым бүләкләр белән менә шушы пресс-конференция форматында журналистларны чакырып, иртәгә инде Казан арты, Габдулла Тукайның ягы үз күзләре белән күреп, анда да шулай ук тамаша кылалар. Башта инде сәяхәт Кырлайга, Кушлавычка, андагы музей комплексында һәм шушы Арча районының Унашбаш авылында аларның шушы Арча халкы өчен һәм гомумән Арча районының милләттәшләре өчен алар зурдан үзләренең концертларын тамаша кылачаклар. Милләттәшләр, Сандугачлар ансамбле. Без инде менә сез башта планлаштырган идегез декабрьдә, шушы насыйп булгачтан менә яңа 2017 елда, шушы январь айында шушы безнең программаны башлап җибәрүчеләр булдыгыз сез Төмән өлкәсендә. Сезнең ансамбль турында ишетеп тә, күреп тә беләбез, безнең татар оешмалары аркылы да, һәм шулай ук Төмән өлкәсе буенча татар конгрессының сүзләре буенча да, һәм гомумән дә түгәрәк уен фестивален алыйк дисезме, башка анда өлкә буенча узатырган халыкара, бөтен Рәсәй күләмендә узатырган чараларда сез һәр даим катнашып, мин инде менә карап чыктым сезнең репертуарны. 19 җыр гына алып килгәнсез менә Казанга. Аның һәрбер җыр астында үзенең тарихы, үзенең әзерләнүе, һәм шуңа күрә менә бездән дә шулай Төмән өлкәсеннән һәм гомумән сезнең җирлекне бик яхшы гына белгән, сезнең турында һәр вакыт җан киеп йөрүче хезмәткәребез дә эшләп килә менә Мөнирә Хәлимовна Сәгидуллина. Шуңа күрә ул да һәр вакыт сезнең турында сөйләп килде. Biz xəbərdar ул турыда. Менә инде Казанга рәхим итегез. Казанга гына түгел, Бөтен дөнья татар конгрессының менә бу бина һәр вакыт аның ишекләре кайсы гына вакытта, кайсы гына төбәтә китсәгез дә сезнең өчен ачык. Без сезне Казанда күрүебезгә бик шатбыз. Һәм Казан гына түгел, Татарстан да сезне көтеп калды. Менә бүген шушы кичә сез махсус шулай программаны ясадык. Кичә Казан белән сәяхәт кылдыгыз, үз күзләрегез белән күреп тагын да рухланып кайткансыздыр. Ул рух сезне әле тагын да күңелне күтәреп җырларга, тагын да яңа өметләр тудырыр. Шулай дип уйлыйм. Шулай шаттыгызмы Казан?